Nega mикән әнкәй? Йомшак сүзләр табып, яратуым сиңа әйтмәдем. Кара каршы утырып, ешрак синең белән шәй ишәргә вакытым җитмәде. Күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем. Яргаланган кулларыңа башың салып, сыенырга вакытым җитмәде. Нигә димен? Нигә микән? Исән чакта синең бикләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Күңелең буйыкканда нигә сорамадым? Ник башыңнан сыйпап үтмәдем? Үкенүләрне ак битләргә язып, бушанырга вакытым җитмәде. Йөрәгемнең тик бер пычмагың гына нигә сиңа бүләк итмәдем? Сиңа язган шигырь юлларымны күрсәтергә вакытым җитмәде. Дөнья кудым, һаман эшкә чаптым. Аңа карап эшем бетмәде. Бетмәс эшем ташлап, утырып яннарыңа хәл сорарга вакытым җитмәде. Беләм, әнкәй, соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдем. Син үстерешкән 3 балыма яратуны бирдем. Никтер сиңа вакытым җитмәде. Үткәннәргә үкенеп яши торгач, үзем хәзер карт бер әбекәй мин. Вакыт җиткерә алмый яшәгәнем өчен кичерә алсаң, кичер, әнкәем дип. Илгизә Карайшина.